Безнең телерадио компания һәм Русфон хәйрия җәмгыяте яңа ел алдыннан тагын бер баланың изге теләген тормышка ашырырга ярдәм итәргә чакыра. Мөслим районыннан 9 яшьлек Ратмир Нуруллин начар ишетә. Балага ишетү аппараты сатып алырга кирәк. 5542 номерына SMS җибәреп без бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Әти-әнисе баланың начар ишетүен кичкенә чагыннан ук күреп ала. Ратмир сүзләрен дә дөрес әйтә алмый, сорауларга җавап бирми. Логопед уздырган дәресләр, көндәлек китаплар укуда нәтиҗә бирми. Быел малайның ике колагының да начар ишетүен ачыклап, хроник диагноз куйганнар. Бу авыру хроник характерда, улыбыз армияга да бара алмый. Без аны кадетлар училищесына әзерләгән идек. Хәзер безнең өчен иң мөһиме ишетүен саклап калу. Ратмир мәктәптә яхшы укый, дөрес уку җиңел бирелми. В школе не слышу, учительницы не слышу. Когда мальчики со мной разговаривают, тоже не слышу. И надо мной смеются, но я не плачу. Мәктәптән малайны әтисе алып кайта. Улын юлда машина бәрдермәсен дип борчылалар. Дети уже с первого, со второго. Бала инде беренче кеше сыйныфтан бирле өйгә җәяүри, әмма без үзеңә җибәрергә куркабыз. Юлга йөгереп чыга. Ишетмәгәч, машинасында калар дип борчылабыз. Табиблар сүзләренә караганда, Ратмирның ишетүен саклап калып була, сөйләм телен үстерүдә мөһим. Югары ешлыкларны ишетеп битерми, бу чиратында кайбер хәрефләрне дөрес итеп ишетергә комачаулый. Аңа колак аппараты сатып алырга киңәш итәбез. Өстәвенә аппарат заманча булырга, автомат режимда эшләргә тиеш. Ратмир халык биюләре белән мавыга, конкурсларда дипломнар белән бүләкләнгән. Тик көйне ишетеп битермәгәч, ритмны туры китерә алмый. С Новым годом загадал желание Деду Морозу. Сказал, пусть мои ушки слышат. Яңа ел бәйрәме алдыннан нәни баланың зур хыялын бергәләп тормышка ашыралабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Аппарат сатып алу өчен 260 мең сум акча кирәк. 5542 номерына SMS хәбәр җибәреп, үз өлешегезне кертергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүматы безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Ания Габадуллина, Ралина Абрамова, Рәмзил Мигранов, Татарстан яңалыклары.